الحمد لله الحمد لله الحمد لله العظيم القديم الكريم الذي هدانا للإيمان وفضل ديننا على سائر الأديان ومن علينا بإرساله رسولا عربيا قريشيا هاشميا محمدا من بني عدنان، فبعد المؤمنون بكرامته من عبادة الأصنام والأوثان، وخصص نبينا من بين الأنبياء والمرسلين بإنزال القرآن، وعلم القرآن بحبيبه وصفيه نبينا نبي آخر زمان، كما قال الله سبحانه وتعالى: استعذ بالله، الرحمن علم القرآن. صدق الله العظيم. وبشر أولياءه بالنعم والجنان، وأنذر أعداءه بالجحيم والنيران. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث إلى الإنس والجان، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الموصوفين بهداية الصدق والإيمان، خصوصا على الإمام الهمام أول الصحابة وأفضلهم أمير المؤمنين وإمام المتقين أبي بكر الصديق العتيق من النيران، وعلى الإمام الهمام أعدلهم في الدهور والأزمان أمير المؤمنين وإمام المتقين عمر الفاروق، حامل لواء العدل في يوم جزاء المطيع وصاحب العصيان، وعلى الإمام الهمام أحلمهم أمير المؤمنين وإمام المتقين عثمان ذي النورين الذي كتب اسمه على ساق عرش الملك المنان، وعلى الإمام الهمام أشجعهم بالكرام والجود والإحسان أمير المؤمنين وإمام المتقين علي الرضي الوفي لم ير مثله عين الزمان، وعلى الإمامين الهمامين الفاضلين الكاملين السعيدين الشاهدين الشريفين المرحومين المقتولين المظلومين بالبلاء الصابرين وبالقضاء الراضيين، فهما سيد الشبان أهل الجنة في الجنة أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى عماه الشريفين حمزة وعباس، وعلى من تبعهم من الناس، وعلى فراق المهاجرين والأنصار والتابعين لهم من الأبرار الأخيار إلى دار القرار، وسلم تسليما تعظيما دائما أبدا حمدا كثيرا كثيرا. أما بعد. Muhtaram abilar һәм апалар, газиз дин кардәшләрем, сезнең белән алга таба үзебезнең мөбарәк изге китабыбыз Коръәнне өйрәнүне дәвам итәбез, һәм дә безнең бүгенге хөтбәбез иншаалла Коръәни җәүһәрләренең берсен өйрәнүгә багышланачак, һәм ул да Инширах яки Шарх сүрәсе. Әлеге сүрә Мәккә шәһәрендә иңгән сүрәләрнең берсе, ягъни ислам диненең әүвәлге чорында иңгән сүрә. Әлбәттә, белгәнебезчә, бу ошбу сүрәнең нәрсә хакында, ниндирәк темаларга багышланганын безгә күз алырга мөмкинчелек тудыра. Әлбәттә, Мәккәдә иңгән сүрәләр, кабатланып әйтәм, ул күбрәк иман көче, күферлек, мунафиклар турында иңгән аят-и шәрифәләр. Әйдәгез әлеге сүрәгә мөрәҗәгать итик. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. صدق الله العظيم. قسقا غنا سورة 8 آيаттан тора. Әләм нашрах ләкә садрак. Аллаһ субханаһу ва тааля ошбу сүрәдә пәйгамбәребез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә мөрәҗәгать итә. Әләм нашрах ләкә садрак, әй Мухаммад, әй илчем, синең күкрәгеңне ачмадыкмы без? Әләм нашрах ләкә садрак. Без синең күкрәгеңне ачмадыкмы? Ягъни турыдан-туры тәрҗемә итсәк, шундый рәвештә килеп чыга. Галимнәребез, муфассирлар ошбу аяти кәримәне ике төрле аңлауда. Күбесе әлбәттә әлеге аятның пәйгамбәребез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейһи ва сәлләм тәрҗемәи хәлендәге бер вакыйгаларның вакыйгасына, ягъни бер вакыйгалар шул тормыш хәлендә булган вакыйгаларның берсенә мөрәҗәгать итүен әйтәләр, һәм дә ошбу әлбәттә Билгеле булганча, Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи вәсәлләм бәләкәй булганда Бәну Саад кавеменә Халимә исемле бер ханымга сөт анасы буларак була ул Халимә пәйгамбәребезне ашата һәм үстерә. Ягъни шул Бәну Саад кавемендә пәйгамбәребез үсә, тәрбияләнә. Билгеле бер вакытка кадәр. Шул вакытта пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең Халимә сөт анасы белән, анасының балалары белән уйнап йөргән чакта күктән Җәбраил алейһиссәлам иңә. Ягъни бу Муслим, Муслим хәзрәтләре хадис җыентыгында китерелә бу хадис. Җәбраил алейһиссәлам төшә дә һәм дә Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи вәсәлләмне җиргә яткызып, күкрәген ачып, йөрәген яра һәм дә аннан кан төерен алып ташлый. Һәм дә Пәйгамбәребез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә бу синдә булган шайтанның өлеше дип әйтә пәйгамбәребезгә. Муфассирләребезнең күбесе менә шу вакыйгага нисбәтлиләр әлеге аят кәримәне. Шулай да пәйгамбәребезнең күкрәге, күкрәген ачу һәм дә йөрәген юу, әлбәттә, пәйгамбәребез тормышында ике тапкыр булганы билгеле. Бу да безнең Бухари һәм Муслим хадис җыентыкларында чагылыш таба. Башка вакытта да пәйгамбәребез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейһи вәсәлләм бу исә Миграҗ кичәсендә пәйгамбәребез хадисендә әйтә, Миграҗ кичәсе башланыр алдыннан минем өйнең түбәсе ачыла һәм дә Җәбраил алейһиссәлам төшә ди, иңә ди һәм дә минем күкрәгемне ярып, йөрәгемне, күкрәгемне алып, йөрәгемне юып, шулай ук минем күкрәгемә алтын таздан хикмәт тулы суны тутыра ди. Хикмәт һәм иман тулы суны тутыра ди. Әлбәттә, биредә ушбу ике риваятны аңларга шулай кирәк, һәм дә галимнәребез дә шулай аңлаталар. Беренче вакыйга, әлбәттә, чын дөрес һәм дә фактларны безгә бәян итә. Ягъни пәйгамбәребезнең бәләкәй чагында йөрәген, күкрәген ачып, йөрәген яру вакыйгасы булган. Моны да күп кенә сәхабәләребез дә раслыйлар. Әмма дә менә Миграҗ кичәсендә булган вакыйга бу, әлбәттә, күбрәк киная тел белән сөйләнгән әйбер. Ягъни Миграҗ кичәсендә Аллаһ субхана тааля пәйгамбәребез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейһи вәсәлләм күкрәгенә, ягъни үзенә, үзен иманын көчләтә һәм дә хикмәт белән, ягъни Коръәни хикмәтләр белән тагын да баета. Беләбез, Миграҗ кичәсендә пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи вәсәлләм җәннәтне, җәһәннәмне күрә, хәтта Аллаһ субхана тааля белән сөйләшү нигъмәтенә дә ирешә. Галимнәребез менә шушы риваятләргә бер төркеме мөрәҗәгать итә, шулай да башка галимнәребез исә Пәйгамбәребез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә тик хикмәт һәм дә иман байлыгы бирелде дип кенә әйтәләр. Ягъни болар алар да Коръәндәге башка бер аятка мөрәҗәгать итәләр. Ул да Зумар сүрәсендә килгән аят. Фәмән юридиллаһу, ягъни Аллаһ субхана тааля әгәр дә кемгәдер яхшылык теләсә, ул аның күңелен исламга ача дигән. Яшрах садраху лил ислам. Ягъни шул аятка таянып, биредә дә безнең мөфәссир хәзрәтләребез пәйгамбәребезнең әлбәттә гомумән ислам нигъмәтенә ирешкәнлеген әйтәләр. Һәм дә Аллаһ Тәгалә сорау бирә безне. Әләм нашрах ләкә садрак, эй Расулаллаһ. Беренче мөфәссирләрнең фикеренә күрә, әй Расулаллаһ, синең бәләкәй чакта йөрәгеңнән шайтан өлешен без алып ташламадыкмы? Һәм дә икенче мөфәссирләрнең фикеренә күрә, әй Мөхәммәд, сиңа без ислам нигъмәтен биреп, сине нигъмәтләндермәдекме дип. Ягъни ике рәвештә аңларга була, икесе дә дөрес, икесе дә туры килә мәгънәгә. Ва вадa'на анка визрак, һәм дә синең сиңа йөкләтелгән авыр бер йөкне өстеңнән төшермәдекме соң? Нинди соң ул йөк? Әлләзи анкада захрак. Ул да синең аркаңны нык кыскан бер йөк. Әлбәттә, бу аятларны ничек аңларга кирәк? Ва вадa'на анка визрак, һәм дә синең өстеңдә йөк булып торган әйберне өстеңнән төшердек. Әлбәттә, биредә беләбез, пәйгамбәрләр аларның пәйгамбәрләребезнең үзләренә генә хас булган сыйфатлар бар. Аларның арасында да игътисам. Игътисам исемле сыйфат бар, ул да пәйгамбәрләрнең гөнаһсыз булуы. Ягъни ничәмә генә пәйгамбәрне алсагыз да, аларның тәрҗемәи хәлләрен карасагыз да, алар берсе дә беркайчан да гөнаһка кылмаган. Әмма дә ләкин үзләренең менә шушы дин тарату юлында булган чакларында төрле кечкенә, әлбәттә, хаталар эшләве мәгълүм. Әлбәттә, ул безнең өчен, без әйтәбез, кечкенә хата дип, әмма дә пәйгамбәрләр аларның, ягъни Аллаһ Тәгалә белән элемтәләре аркасында, иманларының иң куәтле, иң мөкәммәл бер рәвешендә булу аркасында, алар өчен бәләкәй генә, кечкенә бер хата да ул иң зур кәбаир гөнаһларның берсе булып тора монда. Һәм дә Аллаһ Субхану тәгалә дә монда мөрәҗәгать итә шуңа күрә. Әлләзи анкада захрак ди. Анкада захрак. Менә анкада сүзе накид дигән сүзгә туры килә. Һәм дә накид ул менә күз алдыгызга китерегез, дөя, дөянең ияренә йөк төялгән. Нык итеп, күп итеп йөк төягәннәр һәм дә шул ияреннән тавыш чыга. Ягъни шундый хәлгә китә, шундый зур бер йөкне төягәннәр, әйеме, дөягә. Һәм дә ияреннән тавыш чыгып тора. Шыгыр-шыгыр килеп. Ягъни ошбу йөкнең нык авырлыгын белдергән әйтә. Һәм дә монда да анкада захарак дигән, ягъни синең аркаңны нык-нык кыскан, нык буган. Ягъни сиңа ошбу тормышта яшәгәндә нык кыенлык китергән ди. Әлбәттә, мондый хаталар пәйгамбәребезнең тормышында була, алар бик күп түгел. Әлбәттә, аны хата дип тә әйтеп булмассың. Аларның берсе дә, мәсәлән, Өмми Мактум исемле сахабилар белән булган бер мәсьәлә. Билгеле булганча, пәйгамбәребез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейһи вәсәлләм исламның әүвәлге дәверендә Абу Җахил, Абу Лахаб, Мугира ибн Валид ибн Мугира һәм башка-башка Мәккәнең затлы кешеләре белән әңгәмә откыра, аларга ислам диненең фазыйләтен аңлата, иманга килүен чакыра, үтенә. Әлбәттә, беләбез, әлеге әйтелгән кешеләр барысы да ислам диненең дошманнарының дошманы булып чыга. Әмма шулай да ләкин пәйгамбәребез алар белән һәрвакыт аларга динне җиткерергә тырыша, аларга дәгъват кыла, тәблигъ эшли. Һәм дә шундый вакытларның берсендә пәйгамбәребез кызып-кызып менә Абу Җахил беләнме яки башка бер шундый менә затлы бер Мәккә әһелләре белән киңәшмә, әңгәләшмә алып барган вакытта, әңгәмә корган чакта аның каршысына Умми Мактум дигән сәхабә килеп чыга. Умми Мактум беренче муәдзин, хәзрәте Биләл белән берлектә ул беренче муәдзиннәрдән була. Сукыр сәхабиләрдән. Ул пәйгамбәрбез Мухаммад Мустафа саллаллаху алейһи янына килә дә нәрсәдер сорарга башлый. Пәйгамбәрбез дә аңа башларын җыерып карый да и борылып китә яңадан Абу Җахил анда башка затлы кешеләр артыннан, аларга ислам динен аңлатыр өчен. Әлбәттә, безнең карашка бу хатамы? Юк, бу хата түгел. Чөнки пәйгамбәребез Абу Җахил кебек нык абруйлы, Мәккә шәһәрендә нык абруйлы, абруй тоткан кешеләр белән аралаша, аларга ислам динен җиткерергә тырышкан була. Ягъни үзенчә иҗтихад күрсәтә пәйгамбәребез. Әмма дә ләкин шул ук вакытта беләбез, ошбу вакыйга аркасында пәйгамбәребез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә Аббас Аббаса ва тавалла исемле сүрә иңә, һәм ягъни шул вакыйгага багышлап Аллаһ субхана тәгалә бер сүрәне иңдерә. Пәйгамбәребезгә, ягъни ничегрәк кешеләр белән ниндирәк мөнәсәбәттә мөгамәлә корырга кирәклеген аңлатып. Һәм дә хәтта менә шундый сукыр гына кеше килсә дә, ул әллә нинди бай да булмаса, әллә нинди абруйлы кеше булмаса да җәмгыятьтә, аңа да игътибарыбызны бирергә, аңа да ислам динен аңлатырга кирәклеген әйтә. Әлбәттә, киная теле белән. Әлбәттә, бу динебез каршында гөнаһ түгел. Зур гөнаһ та, бәләкәй гөнаһ та хәтта түгел. Әлбәттә, бу безнең җәмгыятебездә мөгамәлә иткән чакта һәр вакыт, һәр чак булып тора торган әйбер. Әмма дә пәйгамбәребез каршында шундый менә югарылыкта, әйеме, пәйгамбәрлек югарылыгыннан карасак моңа, әлбәттә, бу пәйгамбәребез өчен зур бер ноксанлык була. Пәйгамбәребез моны да үзе тоеп, соңрак сизенә һәм дә әлбәттә тәүбә кыла. Аллаһ Тәгалә субхана тәгалә моны кабул итә. Әлбәттә, менә шушы сүз хакында да безнең борынгыдан бабайлар арасында йөрегән шундый менә хикмәтле сүз бар. Әлбәттә, ышаныч ышанган кеше күзендә бәләкәй генә гөнаһа булса да, ул аның өстенә төшеп килгән тау кебек. Ягъни һәр ышанган кеше бәләкәй генә булса да гөнаһаны, әйеме, өстенә менә ава авып авып килгән бер тау кебек кабул итер ди. Шулай да мунафик ике йөзле кеше. Чын нинди генә зур гөнаһа булмаса да, ул аның танавы кырында очып йөргән чебен кебек кенә. Аңа игътибар да итмәс, хәтта кулы белән шулай этәреп тә торыр. Күрәбез, Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи вәсәлләм, әлбәттә, бер шик тә юк. Иң беренче мөмин, ислам диненең асылында, нигезендә торган кешебез һәм пәйгамбәребез, сөйкемле Расулыбыз. Ва рафа'на лака зикрак. Һәм дә Аллаһ субхана тәгалә шулай да пәйгамбәребезгә мөрәҗәгать итә, һәм дә Я Расулаллаһ, шулай да без синең исемеңне югары иттек. Бу хакта Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең шундый бер хадисе бар. Бер заман Пәйгамбәрбез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә Җибраил алейһиссалам иңә. Җибраил фәрештә иңеп әйтә: "Я Аллаһның илчесе, беләсеңме, Аллаһ Тәгалә синең исемеңне никадәр югары итте? Нинди югары кылганын беләсеңме үз исемеңне?" Пәйгамбәребез, әлбәттә, әдәп саклап, Аллаһ субхана тәгалә барысын да белүче дип кенә җавап бирә. Һәм дә Җибраил алейһиссалам әйтә, Аллаһ Тәгалә сиңа шундый сүзне әйтергә кушты дип әйтә, һәм дә Әй Мухаммад, бел, минем исем телгә алына икән, синең исемең дә телгә алыначак дип әйтә. Ягъни моннан да бер югарырак бер дәрәҗә бармы? Хак Тәгалә ошбу кайнатны, ошбу җиһанны яраткан Раббыбызның исеменнән соң пәйгамбәребезнең исеме әйтелә. Әлбәттә, бу югары бер дәрәҗә, бөек пәйгамбәребезнең урынын күрсәткән, хакыйкый урынын күрсәткән сүзләр. Әлбәттә, моны да без күреп яшибез. Менә уже 1400 ел дип әйтергә, көн саен 5 вакыт намазга без әшһәду ан ла илаһа иллаллаһ дип беренче, шуннан соң әшһәду анна Мухаммадар Расулуллаһ дип әйтәбез. Һәр вакыт намазда без әйтәбез тәшәһүдне. Әшһәду ан ла илаһа иллаллаһ ва әшһәду анна Мухаммадан абдуху ва расулуһ. Безнең кәлимәи шәһадәбез шулай да безне ислам диненә китергән. Шулай ук ла илаһа иллаллаһ Мухаммадур Расулуллаһ. Һәрбер хөтбәбездә без иң беренче пәйгамбәребез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә мөрәҗәгать ит, Аллаһ субхана тәгалә мөрәҗәгать итүдән башлыйбыз һәм дә Аллаһ Тәгаләдән соң пәйгамбәребезгә салават шәриф әйтәбез. Әлбәттә, Аллаһ субхана тәгалә Коръәни Кәримдә дә менә шул рафана лака зикрак дигән аяткә туры китереп, башка бер сүрәдә әйтә: Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Инна Аллаһа ва малаикатаху юсаллуна алан наби я әйюһәлләзина аману саллу алейхи ва саллиму таслима. Инна Аллаһа ва малаикатаху юсаллуна алан наби. Дөреслектә, хакыйкатьтә Аллаһ Тәгалә һәм дә фәрештәләр пәйгамбәребезгә салаватлар укырлар. Я әйюһәлләзина аману, әй иман китергән бәндәләр, саллу алейхи, аңа да сез салават итегез. Күрәбез. Салават әйтү пәйгамбәребезнең исемен, әлбәттә, салават әйтү дә хәтта галимнәребез арасында, ягъни ислам динендә хәтта пәйгамбәребезнең исеме әйтелгәч тә салават әйтү тиешле була. Хәтта менә Мухаммад дип, пәйгамбәребез Мухаммад дип әйтсә, һәр кеше үз эченнән саллаллаһу алейхи ва сәлләм дип әйтергә тиеш була. Яки моңа тиешле булган татарча, башкортча, русча да әйтергә мөмкин. Русча да благословит Аллах и приветствует, русча Аллаһ субхана тәгаләнең рәхмәтләре яусын, сәламнәре булсын дигән рәвештә дә әйтергә мөмкин. Әмма да гарәпчә төре әүвәл. Ошбу аяткә туры китереп, Пәйгамбәребез вакытында, ягъни Пәйгамбәребез вакытында яшәмәгән гарәпләр арасында гарәпләрнең бер шагыйре шундый сүзләр әйтә. Бик кызык менә әмма шундый шундый мәгънәле, шундый эчтәлекле. Сезгә укып китәм. Вадаммал илаһу исман наби ила исмихи из кала фил хамсил муаззину ашһаду ва шаққа лаху мин исмихи лиюджалли фазул арши махмуду ва хада мухаммаду. Вадаммал илаһу исман наби ила исмихи. Дөреслектә Аллаһ субхана тааля үз исме кырына пәйгамбәребезнең исемен дә өстәде ди. Из кала фил хамси муаззин ашһаду. Һәр көн муаззин биш тапкыр моны әйтә, моңа мин шаһит ди, шагыйрь әйтә. Ва шакка лаху мин исмихи лиюҗалли һәм дә үз исеменнән пәйгамбәребезгә бүлеп тагын бер исем бирде аның тагын да югары күтәрергә, аны бөек итер өчен. Фазул арши махмуду ва хада мухаммаду һәм дә гарш гаршның. иясе Аллаһ булса, Махмуд исемле булса, беләбез, Аллаһ Тәгаләнең 1001 исеменең берсе Махмуд, ягъни дан, данлы. Аль-Махмуд, ягъни дан иясе. Барча дан Аллаһ субхана тәгаләнеке. Ва хада Мухаммаду. Аллаһ Тәгалә Махмуд булса ди, пәйгамбәребез дә Мухаммад ди. Ягъни Аллаһ субхана тәгалә Махмуд исеменнән чыгарылган исем Мухаммад. Мухаммад да, әлбәттә, данлы мәгънәсенә туры килә. Алга таба. Фа инна ма'ал усри юсра. Һәм дә Аллаһ субхана тәгалә дәвам итә, дөреслектә кыенлыклардан соң, кыенлыктан соң җиңеллек килә. Инна ма'ал усри юсра. Аллаһ субхана тәгалә тагын бер кабат кабатлый, дөреслектә кыенлыктан соң җиңеллек килә ди. Әлбәттә, хәтерлибез, әлеге сүрә Мәккә дәверендә иңгән була. Барчагыз да пәйгамбәребезнең Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең сирасын, тәрҗемәи хәлен укыгансыз, беләсез. Пәйгамбәребез Мәккәдә булган, исламның беренче чорында бик зур, бик бик зур кыенлыклар кичерә. Әлбәттә, биредә шәхси кыенлыклардан гына түгел, хәтта бөтен мусульманнарның кыенлыклары да, ягъни мусульманнарның да кыенлык күрү аркасында пәйгамбәребез үзе янып көй биргән була. Әлбәттә, монда Абу Җахил кебек затлы шундый менә абруйлы мөшрикләрнең пәйгамбәребез изүеннән тыш, барча мусульманнарның да менә шул Биләл хәзрәтләрне таш өстенә куеп эсседә җафалаулары һәм дә башка сәхабәләрнең ата-аналарын үтереп җәфалаулары, хәтта мусульманнарга беләбез, блокада да игълан итәләр, ана мусульманнар белән бернинди сәүдә эшләре итү туктатыла, туганлык мөнәсәбәтләрен өзергә кушалар. Шулай итеп, безнең мусульман кардәшләребез, әүвәлге мусульманнар еллар дәвамында ачлык, ачлыкта яшиләр. Җафа чигәләр. Һәм дә Аллаһ субхана тәгалә мөрәҗәгать итеп әйтә, дөреслектә кыенлыктан соң җиңеллек килә. Һәм хакыйкатән, я Мухаммад, дөреслектә кыенлыктан соң җиңеллек килә. Без моңа шаһитмыбыз? Кыенлыктан соң җиңеллек килдеме? Әлбәттә, ислам дине Сауд Гарәбстаны, ягъни Гарәп утравында гына таралмады, хәтта бөтен дөньяга таралды. Һәм дә шулай таралды ки, ислам дине әлеге дөньяда иң күп дин вәкилләре булган диннәрнең берсе. Миллиард ярымнан күбрәк дип әйтелә. Әлбәттә, официаль рәсми статистикларны белеп бетереп булмый, әмма шулай миллиард ярым дип әйтәләр. Альхамдулиллаһ, динебезне берсе кысрыкламый. Ислам дәүләтендә яшәмәсәк тә, Аллага шөкер, ислам динен тотырга хакыбыз бар. Барча шартлар да безнең өчен тудырылган. Яшә, куллан. Альхамдулилла. Җиңеллек килде бит. Фәидә фарагта фансаб. Һәм дә Аллаһ Субхану дәвам итә, пәйгамбәребезгә мөрәҗәгать итә. Фәидә фарагта, әгәр әгәр дә син бушасаң, ошбу дөнья гамәлләреннән, дәгъваттан, Аллаһ Тәгаләгә чакырудан бушасаң, фансаб, элемтә кор. Кем белән элемтә кор? Әлбәттә, кем белән элемтә корырга мөмкин? Кем белән элемтә кору сиңа хакыйкый рәвештә, чын рәвештә яхшылык китерә? Ул берәү генә. Ул Аллаһ Тәгалә. Тик Аллаһ Тәгалә белән генә элемтә корсаң, син ошбу дөньяда бәхеткә ирешәсең, ахыргы дөньяда да, ахирәттә дә бәхет сәгадәткә ирешәчәксең. Әлбәттә, элемтә кор дигәне нинди мәгънәдә? Гыйбадәт ит. Аллаһ Тәгаләгә якынай. Ва иля раббика фаргаб. Һәм дә Аллаһ Тәгаләгә ашкын. Аллаһ Тәгалә юнәл генә түгел, ашкын, ягъни рагбатун, рагба гарәп телендәге бер сүз, нык теләүне аңлата. Нык теләү белән Аллаһ Тәгаләгә ашкын. Аллаһ Тәгаләгә, Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт итәргә, Аллаһ Тәгаләгә якын булырга, шайтаннан ерак булырга омтыл. Әйе, кыенлыклар килә. Әмма ләкин Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итеп, Аллаһ Тәгаләгә сыенып, Аллаһ Тәгалә якын булырга тырышып яшәсәң, гыйбадәт кылсаң, шул вакытта ул инна мә'ал усри юсра. Кыенлыклар үтә дә китә, җиңеллек җитә. Күрәбез, Аллаһ субхана ва тааля ошбу мөбарәк сүрә шәрифәдә бөек мәгънәләрне безгә ача. Әлбәттә, биредә без Пәйгамбәребез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва салламның нинди урынын тотканын билгелибез һәм таныйбыз, күрәбез. Пәйгамбәребезнең урыны бик югары. Әлбәттә, бу югарылык Коръән аятларында гына, Коръәни битләрдә генә калмасын иде, безнең йөрәкләребездә дә Пәйгамбәребез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллям һәрвакыт иң югары урыннарны биләсен иде. Безнең тормышыбызда, көндәлек тормышыбызда Пәйгамбәребезнең хәдисләренә оеп, иншалла, яшәргә Аллаһ Субхана Тәгалә насыйп вә мәср әйләсен. Аллаһ Тәгаләнең яраткан колларыннан булып, үтәргә кушканны үтәп, тыйганнардан тыелып яшәргә насыйп итсен. Шулай да, мөхтәрәм җәмәгать, биредә ошбу сүрәдә барчабызга да зур бер дәрес, әлбәттә, нинди генә кыенлык вакытлар булмасын, әлбәттә, ул кыенлыклар һәр вакыт булып торды. Безнең Русия тарихында гына, әлбәттә, Болгар чоры, әлбәттә, бу менә Идел, Урал төбәгендә яшәгән халыклар өчен, әлбәттә, чәчкә ату чорлары да булды. Әлбәттә, ислам динен кабул иткәч, зур, бөек дәүләтләр корырга насыйп булды. Шуннан соң ул дәүләтләребезнең тармар ителүе дә күренде. Әлбәттә, нинди генә тормыш булмаса да, Аллаһка шөкер, бабаларыбыз ислам динен саклап килде. Нинди генә кыенлыклар булмасын. Совет чоры да үтеп китте, Аллаһсызлык чоры да үтеп китте, әлхәмдүлилләһ. Бабаларыбыз динне саклады. Безгә дә Аллаһ Субхана Тәгалә менә шундый вакытларда яшәргә насыйп итте. Иншалла, без дә авырлыкларга карамыйча, иншалла, Аллаһ Тәгалә якынырга теләп, якынлаерга теләп яшәргә, кыенлыкларны җиңеп чыгарга, иншалла, бәхет сәгатькә яшәргә насыйп итсен. Ва акулу каули хаза ва астагфируллахил азим ва атубу илейх. Субханака ла илма лана илля ма алламтана иннака антал алимул хаким. Субханака ла фахма лана илля ма фаххамтана иннака антал джавадул карим. Ас-сами'уд дуа. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الحكم وله القدرة في كل حين وزمان، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صدق الله العظيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد من صلى وصام. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد من قعد وقام، وصل وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكتك المقربين وعلى أهل طاعتك أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك مجيب الدعوات ورافع الدرجات ومنزل البركات وقاضي الحاجات. اللهم ارحم الخلفاء الراشدين والأمراء الماضين الذين قضوا بالحق وكانوا يعدلون. اللهم انصر من نصر الدين، اللهم انصر من نصر الدين، اللهم انصر من نصر الدين، واهد من هجر الدين. عباد الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقيموا الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله، أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. Muhterem din kardeşler,